بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Tırmışta özümüz gene hal ite almaslık meseleler, problemalar, burçular kelip çıkkandan soň biz elbette müracaat etebiz Allahu Teala'ga. Eger de kişi men bu dünyada özüm gene yaşayım, mena Allahu Teala kerek tugul, mena bir kimning de yardımı kerek tugul dese, elbette bu dürüst bolmay. Çünki tırmışta her barçabızda kimgadir beyli, kimdendir yardam alganbız, etergiş alganbız. Mena Allahu Teala şundan da bizni şunun kadar zor meselelerden, zor burçulardan qutqara, biz buna eli özümüz de sizip bilip bitirmeybiz. Ham elbette indi Allahu Teala'dan yardam sorar için kerek anga müracaat eterge. Biz birinci bolup mescitke barabız da Hazret ya bulmasa abay, babay mena dua kılığız әле дип сорыйбыз. Менә шушы дога кылу турында бүген сөйләшеп китик әле. Шуннан да Аллаһы Тәгалә белән ике араны тотып торучы илемдә ул дога. Дога дигән сүз гарәп теленнән тәрҗемә ителә чакыру дип. Кемнедер каядыр чакыру. Индәү. Я булмаса сорау килеп чыга. Чөнки бит син сораган вакытта да чакырасың. Чакырасың ул кешене үзеңгә ярдәм итәргә. Шулай килеп чыга. Хамчыннан да, muhtaram kardeşler, Allahu Teala'ны biz çakırabız. Allahu Teala'ga indəşəbiz, hem Allahu Teala'dan yardım sorayız. Күп кенә кешеләр мен үзем дога кыла белмим диләр. Дәреслектә, muhtaram kardeşler, bu дөрес сүз түгел. Чөнки дога кылар өчен махсус нәрсәдер, ниндидер мәктәпләр бетерергә кирәк түгел. Әгәр дә син сорый белсәң, indəşə белсәң, müracaat итә белсәң, менә шушы ул дога. Hem Allahu Teala çından da yarata anga müracaat etүне. Ул әйтә: "Удгуни астаҗиб лакум." Миңа дуга кылыгыз, һәм мин сезгә җавап бирермен ди. Аллаһы Теаланың бу безгә биргән вәгъдәсе. Сорагыз, мин җавап бирермен. Шуннан да адам баласы Аллаһы Теалага килеп тезләнеп, тормышында бик күп ярдәмнәр сорый. Ләкин кызганычка каршы Аллаһы Теалага müracaat итәбез кирәк булганда гына. Müracaat иткәч unutып җибәрәбез. Әмма Аллаһы Теала барыбер безгә ярдәм итә. Менә шушы тормышта һәр өлкәдә дә Аллаһы Теаладан ярдәм сорап яшәү ярый микән соң? Ярый гына түгел, кирәк тә икән. Мәсәлән, галимнәр әйтәләр, сугына эчәсең килсә дә, я булмаса аяк киемгә бәйләүчләр, шнурлар гына кирәк булса да, Аллаһы Теаладан сырыйлар иде ди элекеге галимнәребез, сахабаларыбыз. Һәр вакыт Аллаһы Теалага müracaat итәләр иде, нәрсә генә кирәк булса да ди. Менә muhtaram kardeşler, Аллаһы Теаладан сораубыз, бу аны бурчу түгел, уйламагыз. Аллаһы Теалага нәрсәгәдер җавап бирергә, ниндидер үтенечне канагатьләндерергә бер дә авыр түгел. Ул киресенчә, аңа müracaat иткәч, бу кылым миңа мохтаҗ, мин аңа кирәк ди киресенчә дә. Muhtaram kardeşler, şulay булгач, Аллаһы Теала безнең һәр вакыт дугаларыбызны тыңларга, ишетергә әзер. Кабул итә микән соң? Кайбер кешеләр әйтәләр, Аллаһы Теала дуганы кабул итми диләр. Менә шушы Аллаһы Теала дуганы кабул итсен өчен дөрес итеп сорарга, һәм дә ки сораган вакытта белеп сорарга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сорагыз Аллаһы Теаладан һидаят ди." Беренче булып Аллаһы Теаладан чыннан да без сорарга тиешбез һидаят, туры юл, дөрес яшәүне. Чөнки бу тормышта акчалар булса да, дөрес яшәмәү аркасында ул акчаларың юкка чыгарга мөмкин. Сәламәтлегең булса да, дөрес яшәмәсәң, ул сәламәтлекне син бетерәсең 1-2 елда. Шуңа күрә дә кирәк безгә һидаят, иманлы, дөрес юл белән яшәү. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сорагыз Аллаһы Теаладан саулык, сәламәтлек ди.
Өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сырагыз байлыкты." Изге эшләр эшләргә, мәчет төзергә, мәдрәсә салырга, кемгәдер акчалата ярдәм итәргә, юллар төзәтергә, буларның бөтенесенә дә мал, акча кирәк. Һәм әлбәттә инде акчаң, малың булса, синең сүзең үтемле була. Кеше синнән үрнәк ала, киңәшеңне тыңлый, дәрәҗәң күтәрелә. Ул гына түгел, син үзеңнең үрнәгең белән зур-зур эшләр эшли аласың. Шуңа күрә анысын да сорарга кирәк. Кешегә мохтаҗ булмау ул зур әйбер. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә мохтаҗ булмас өчен Аллаһы Тәгаләгә без мохтаҗбыз. Аллаһы Тәгаләдән сорап, үзебезнең мискенлегебезне без кешегә күрсәтмибез. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әгәр дә сезнең берәр кайгыгыз, берәр чишелмәгән мәсьәләгез булса, һәм сез аны кешегә сөйләгәнчә Аллаһы Тәгаләгә сөйләсәгез, Аллаһы Тәгалә аны хәл итәр" ди. Мәсәлән, әйберебезне урладылар, авырып киттек, я башка кайгы хәсрәтебез килеп төште икән, кешегә зарланганчы Аллаһы Тәгаләгә зарлансак, ягъни дуга кылсак, аңа әйтсәк: "Я Рабби, ярдәм ит әле" дип, ул безгә ярдәм итәр ди. Чөнки без иң беренче булып аңа бардык, ниндидер кешегә түгел. Ә менә хәзерге безнең механизм бераз икенче төрле. Без башта бөтен кешеләрне, табибларны, сихерче багучыларны, байларны йөреп чыкканнан соң гына мәчеткә киләбез. Менә монсы әлбәттә инде аның бик үк дөрес гамәл түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән нәрсә сорарга икәнен беләбез. Ничек сорарга соң? Сорарга була үз телеңдә, ана телендә. Ихлас күңелдән. Иң мөһиме, дуганың кабул булсын өчен ихлас күңелдән сорарга кирәк. Һәм әлбәттә инде иман белән Аллаһы Тәгаләне танып, Аллаһы Тәгаләгә иман китереп, аның кудрәтен, бийеклеген танып. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, дуга кылганда Аллаһы Тәгаләнең иң матур исемнәрен куллану хәерле. Аллаһы Тәгаләнең 90 исем, 99 исемнәре бар. Менә шушы исемнәрне кулланып сорау бик тә хәерле. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, инде сораган вакытта да Аллаһы Тәгалә кабул итми, ишетми дип уйларга кирәкми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әгәр дә сез дуга кылып, Аллаһы Тәгалә мине ишетмәде, кабул итмәде дип әйтмәсәгез, Аллаһы Тәгалә сезнең дугаларыгызны кабул итәр" ди. Ашыктырмагыз ди. Дуга кыласың икән, ул карый Аллаһы Тәгалә. Бу әйбер сиңа кирәкме? Я булмаса, бу әйбер сиңа хәзер кирәкме? Бәлки киләчәктә кирәктер ул сиңа. Һәм Аллаһ Тәгалә карый, бәлки сиңа кирәгрәк икенче әйбер бардыр. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Дуганың да кабул булу ысулы эштерле" ди. Беренчесе, сораган әйбер шундук бирелә. Икенчесе, Аллаһы Тәгаләдән нәрсәдер сорасаң, Аллаһ Тәгалә аны бирми. Әмма сиңа киләсе бәла казаны китерми кала. Һәм өченчесе ди, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда сиңа җавап бирми. Әмма җавап бирелмәгән дугаларың ахират көненә кала. Менә сахабәләребез, Аллаһ Тәгалә алардан разый булсын, дугаларының кабул булмауларын теләгәннәр. Ахират дөньясына калуларын теләгәннәр. Чөнки ул дөньяга килгәч, иң кирәк әйбер сиңа савап, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте, чөнки бу дөньяда сораган әйберләр алар бөтенесе монда кала. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә безне ишетүче дә һәр вакыт, күрүче дә, җавап бирүче дә, кирәген белеп бирүче дә. Монда барлык тик бер генә шарт: Аллаһы Тәгаләдән сорау кирәк. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә аятында әйтә: "Сорагыз, җавап бирермен" ди. Һәм сез дә миңа җавап бирегез ди. Менә шушындый шартта бар. Ягъни, Аллаһы Тәгаләдән сорап, ул безгә бирергә тиеш икән, без дә бит аңа аның сораганын бирергә тиеш. Буйсынуларны, гыйбадәтләрне, иман белән яшәүләрне һәм ихлас күңелдән йөрәгебез белән Аллаһы Тәгаләгә буйсынуны. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.